Рәхмәт сиңа, әнкәй. Ярый әле мине тапкансың. Озын төннәр буе йокламыйча җырлый баккансың. Синең авыр кара тормышыңда ярдәмчең булмадым булуын. Ләкин авыр көрәш, бөек еллар өчен кирәк булган минем тууым. Усал идем. Шуның өчен дә бит гөнаһ фәлән дип тормадым. Зәңгәр төндә күрше карчыгының ак әтәчен кереп урладым. Шул бер әтәч өчен усал карчык каргый теләк теләде. Динеңнән яз, явыз урыс диде. Кабул булды аның теләге. Эх, кышкы төннең салкын күкрәгеннән чаналар да чыжлап үттеләр. Чаналарга салып еллар мине бик яракка алып киттеләр. Әтәч пешереп яткан учакларда күптән инде утлар сүнделәр. Усал идем. Карчык-карчыкларга бик күп бәла-каза китердем. Бакчабызга кергән үрдәкләрен таяк белән кыйнап үтердем. Шул эшләрем өчен авыл халкы разбойник дип исем бирделәр. Авылдагы бөтен усаллыкны миннән генә күреп йөрделәр. Шул эшләрем өчен әткәй мескен күптән инде кулын ташлады. Бу имгәктән кеше чыкмас диде. Разбойник булыр дия башлады. Еллар үтте. Әткәй инде менә хәзер килеп миңа карагыз. Шагыйрь булды атаказлар кыйнап, шалкан урлап үскән балагыз. Эх, маяклы юллардан юлчы бара, пишән белән күмгән чанасын. Кая юлчы була яшыгасың? Нинди хәбәр алып барасың? Чемберленнең сатыйманасын тупка тоткан Мәккә каласын. Эх, әле кичә генә февраль иде. Бүген давыл кырга кар ташый. Март айының нечкә билле җиле сузылып ятып җиргә кар ашый. Күп калмады инде майга да. Яз ясарбыз салкын тайгада. Җир безнеке булыр. Ачулансак, шлем киертербез айга да.